Исәнмесез, сіз оңқыр шарылышын қорысы студияда Лина Хисматуллина, бүгінгі күннің төп темалары. Баланы биредә 27 гыйнвар көнне калдыралар. Чаллыда бәби бишеге ел ярым элек урнаштырылды, әмма бу шәһәрдә беренче очрак. Чаллы бәби боксы беренче баланы кабул итте. Мен балаларны квартирасыз калдырдым. Мен Татфонд банкка ышандым. Татфонд банк кертемчеләре митингка чыкты. Мен атнага 7 тапкыр тренировкага йөрим. Чаллыда тэквондо буенча республика беренчелеге узды. Чаллыдагы бәби бишегендә беренче тапкыр бала калдырганнар билгесез кеше сабыйны җомга көнне китерә. Әгәр бу карарны ана кеше үзе кабул иткән булса, монда бернинди закон бузу очрагы да юк, ди хокук сакчылары. Хәзер баланың туган көне ачыклана. Шуннан соң гына аны ЗАГСта теркәячәкләр һәм исем бирәчәкләр. Соңыннан сабыйны балалар йортына яки яңа гаиләгә урнаштырачаклар. Ни өчен хатын-кызлар сабыйларын үзләре үстерергә теләми, бәби бишеге проблеманы чишү өчен бердән-бер юлмы? Хәбәрчебез ачыклады. Баланы биредә 27 гыйнвар көнне калдыралар. Чаллыда бәби бишеге ел ярым элек урнаштырылды, әмма бу шәһәрдә беренче очрак. Махсус сигнал кабул ителгәч, баланы Камы балалар медицина персоналы ала. Ал вакытта аның сәламәтлегенә бернинди куркыныч таянамый торган була. Бу көнне медицина үзәге хезмәткәрләре күрсәтмә буенча эш итә. Сигнал килгәч, 1 минутта үтми баланы кабул итәләр. Нәни пациент мәнфәгатьләрен кайгыртып, табиблар аның турында мәгълүмат бирүдән баш тарта. Аның җенесен, яшен дә әйтмиләр. Бары тик сабыйның сау-сәламәт булуы һәм хәзерге вакытта үзәктә тикшерелүе билгеле. Само собой, он будет здесь, проводится комплекс обследований. Состояние его стабильное, жизни и здоровью ребенка ничего не угрожает. Чаллыда һәм республикада мондый бишекләр булмау аркасында ташландык балаларның урамда вафат булу очраклары да күзәтелде. Бер яктан бэби-бокс бала өчен кирәк, әмма психологлар сабыйга иң яхшы урын әнисе янында ди. Шуңа күрә белгечләр ашыгыч карарлар кабул итмәскә өнди. Кайбер чакта ул яшь кыз була, беренче бала аның. Кайбер чакта үзенең авырлыгы турында белми. Аның бернинди дә якыннары юк. Аның уе буенча. Ул әле беркемгә дә әйтми, курка. Хатын-кыз белми. Әти-әниемә әйтсәм, ничек карарлар, әмма кемдер мине күп кеше аңламас дип. Психологлар бу борчулар күп очракта уйлап чыгарылган дип проблеманы хәл итеп була. Мисал өчен ышаныч социаль ярдәм күрсәтү үзәге белгечләре ел саен унлаган шундый анага ярдәм күрсәтә. Һәр икенчесе баланы ташлап калдыру уеннан кире кайта. Закон буенча баладан баш тарткан ана 7 көн эчендә кире уйларга мөмкин. Вакыт күбрәк узган саен сабыйны кайтаруда авыррак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 7 шәһәрдәшебезнең гомере эш урынында өзелгән. 2006 елда шуның хәтле үк үлем белән тәмамланган бәхетсезлекләр очраклары да теркәлгән. Хезмәт инспекторлары урында тикшерүләр уздырган. Алар меңләгән кагыйдә бозу очрагын ачыклады. Бу саннар бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әйтелде. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Җитештерү урыннарында булган үлем очракларыннан журналистлар да читтә калмады. Мисал өчен 2016 елның 7 сентябрендә 2 эшче 4 метрлы траншеяда вафат була. Аларның өстенә җир ишелеп төшә. Тикшерү эшләр башкарылганда куркынычсызлык таләпләре үтәлмәгәнлеген ачыклый. По истечении довольно длительного времени после выступления потерпевших видно, насколько серьезной была причинена психологическая травма членам семьи в результате преступной халатности Гарифульна, которая не может исчисляться какими-либо суммами. Семьи потеряли кормильцев. Декабрь айында суд утырышы узды. Гаепләнүче 30 яшьлек Альберт Гарифуллин ул үз гаебен тулысы белән таный. Суд хөкем чыгару алдыннан Иратның 2 бала тәрбияләвен, моңа кадәр җаваплылыкка тартылмавында исәпкә алды. Нәтиҗәдә җинаять эше туктатылды. Прошу прощения. Не очень это получилось. Они очень тоже были. Извините, пожалуйста. Әмма эш урыннарында килеп чыккан барлык аңлашылмаучанлыкларда шулай җиңел хәл ителми. Мәсәлән, Бысыйда килеп чыккан янгын аркасында Ират вафат булды. Әлеге хәл буенча суд утырышы күп тапкырлар кичектерелеп килде. Суд оешма җитәкчесенең иреген 1 елга чикләде. Вафат булган Иратның гаиләсенә 50 мең сум акча түләргә карар чыгарды. Недоделательная организация производства работ 25%, нарушение работниками трудовой распорядка и трудовой дисциплины 25%, неудовлетворительное содержание и недостатки в организации рабочих мест 17%, нарушение технологического процесса 17%, нарушение правил дорожного движения 4%, и прочие 12%.
Хезмәт инспекциясы ел дәвамында 500 тикшерү уздырган, нәтиҗәдә оешма хуҗаларын 22 миллион сумлык штрафка тартканнар. Бу 1000-гә якын кагыйдә бозу очрагы, шуларның һәрбер сагынычлы вакыйгага китерергә мөмкин. Внимание к этим проблемам, к этим вопросам должно быть всегда. Нет ничего важнее человеческой жизни. Поэтому никаких, еще раз говорю, послаблений и уговоров быть не должно, вплоть до закрытия объектов, пока не наведут порядок. Тәртип урнаштыруда яңа ГОС таләпләре дә ярдәм итәчәк. Алар 1 марттан гамәлгә керәчәк. Яңа стандартлар буенча эш урыннарында куркынычсызлык кагыйдәләрен өйрәтүгә үзгәрешләр кертелә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Административ хукук бузу очраклары хисабына шәһәр казнасы 34 миллион сумга байыган. Бір елда 10 меңләп беркетмә төзелгән. Штрафлар күләме артуны белгечләр җәмәгать тәртибен саклау буенча яңа идарә булдырудан да күрә. Казнадагы акчаны арттыруга экология министрлыгы да үз өлешен керткән. К сожалению, парковка автомобилей на газоне, несвоевременная уборка закрепленной территории, нарушение при выполнении земляных работ, а также нарушение на строительных объектах по содержанию прилегающей территории и выносу грязи на проезжую часть дороги встречаются чаще всего. Бу ялларда Җиңү паркында Татфонбанк һәм Интехбанк клиентлары пикет уздырды. Бу банкка кертем ясаучыларның беренче пикетлары гына түгел. Катнашучылар арасында Башкортстан, Минзәлә Әлмәтлеләр дә бар. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез репортажы. Пикетның максаты хөкүмәт башлыкларының игътибарын җәлеп итеп югалган акчаларын кайтару. Демәк, бу чыннан да җирактан узун заманнан килгән ниндидер проблемалар булган һәм бу проблемалар җабылып күрсәтелмичә алып барылган иде. Безгә әгәр дә бу елның 2016 елның хәбәр бирсәләр иде, без әлбәттә шул бүтән акчаларыбызны тотмас идек бәлки. Түбән Камадан килгән Галина ханым белдерүенчә, алар ире белән фатирларын саткан. Һәрберсе исеменнән банкка 1 400 000 сум күләмендә акча салган. Беренче килүдә банк хезмәткәрләре сезнең акчагыз иминләштерелгән дип ышандырган. Әмма бүгенге көндә алар керткән акчаларның 5% гына кайтарып була ди Татфонбанк. Мы все физические лица, мы так называемые бывшие вкладчики. Как выяснилось, что мы бывшими стали до того, как подписали, а после как подписали, мы стали инвесторами. Что такое рынок ценных бумаг, мы узнали только после того, как наложили мораторий на банк. Стали читать, узнавать, ах, елки-палки, кто мы, инвесторы. Мондай ситуациядә калучылар байтак. Алар ярдәм сорап Әлмәт, Минзәлә районнарыннан ук килгәннәр. Минем улы кызым 2 кечкенә бала белән, аларның өйләнешкәннәренә где-то 6 ел, алар квартирага җыйдылар. И вот bütün җыйган акчаларны мин җыеп Татфонбанкка салдым. Анда процентлар зуррак дип инде. Мин балаларны квартирасыз калдырдым. Мин Татфонбанкка ышандым, зур ышанычлар белән. Банкта проблемалар башлангач, клиентларга ышанычлы идарәгә документларга кул куярга тәкъдим итәләр. Әмма шуннан соң зыян күрүчеләр инвестор статусын ала. Хәзер республикада эшмәкәрлеккә ярдәм итү фонды эшли. Зыян күрүчеләрнең күпмедер өлеше 300 000 сум күләмендә кредит алып, шуның белән юана. Әлбәттә, дәүләт үзе безгә ярдәм итәргә тырыша, менә кредитлар бирә башладылар. Ләкин ул кредит алып та мин хәзерге вакытта, мәсәлән, налогын түлим. Закон буенча мин налогын түләргә тиеш, мин аны түләп куям, ләкин ул бит кредитны кире дә кайтарасы бар. Катнашучылар ярдәм сорап Россия президенты Владимир Путинга да хат язганнар. Пикет барышында киләсе җыелу урыны Мәскәүдә узачагы билгеле булды. Юлия Аюпова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. 2 февральдә Чаллыда Россия күләм ярминке ачыла. Биредә 35 төбәктән 120 оешма үз продукциясын тәкъдим итәчәк. Ярминкәгә килгән һәркем үзенә ошаган товар алу мөмкинлегенә ия булачак. Ит ризыклары оригиналь рецептлар буенча эшләнелгән. Балык ризыкларының ниндие генә юк. Шәй һәм балга өстенлек бирүчеләр дә буш кул белән китмәячәк. Хәлвәнең генә дә 20дән артык төре тәкъдим ителәчәк. Кием салымның, бизәнә әйберләренең киң ассортиментын алып киләләр. Үзбәк столары җитештергән савыт, сабан, фарсы җәймәләре һәм башкалар. Буларның барысында Яшьлек проспекты буенча 65-нче микрорайонда урнашкан Эссен гипермаркеты янындагы мәйданда сатып алырга мөмкин. Ярминкә 2 февральдән 5-сенә кадәр дәвам итәчәк. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. 6 февраль кичке 4-гә кадәр. Чаллыда тэквондо буенча республика беренчелеге узды. Ярышта барлыгы 250дән артык спортчы катнашты. Безнең республикадан гына түгел, башка төбәктән дә катнашучылар бар иде. Тулырак алдагы сюжетта.
Шалы спортчысы Анна Третьякова бу беренчелектә ярышып кына калмады, ә хөкемдарлык вазифасында башкарды. Башта ул Татарстан беренчелеген отты, аннары хөкемдарлык эшенә күчте. Хөкемдар эше ярышуга караганда да авыррак дип белдерә спортчы. Это немного разные вещи. Лучше, вот, с одной стороны, тяжело выступать психологически, также психологически тяжело и судить, потому что это давление, то есть малейшая твоя ошибка, твой недосмотр, и может произойти непредвиденная травма у ребенка, например. Динар Галямовның беренче көрәшен Анна Третьякова хөкемлек итте. Егетнең инде җиңүләре шактый. Шалыда узган ярыш аның өчен Россия беренчелегендә чыгыш ясауга әзерлек. Спортчының төп максаты Россия буенча алдынгы урынны яулау. Мин атнага 7 тапкыр тренировкага йөрим. Мин барам Санкт-Петербургка. Анда мин телим аларга беренче урын. Халыкара тэквондо федерациясы белән глобаль тэквондо федерациясы кагыйдәләре буенча бер-берсенә бик охшаш. Гадәттә әлеге ике бәйге бергә уздырыла. Шуңа күрә федерацияләр арасында көндәшлек тә булырга мөмкин. Тик Татарстан очрагында гына түгел. Дөресен әйткәндә, безнең андай цельләр юк инде, без аны турында уйламыйбыз. Бер ИТФ или ГТФ бер-берсенә тартырга яхшы спортсменнарны. Нигә шундый вопрослар без, уйлар бездә юк. Без уже 5 ел бергә участвуем в соревнованиях. И, допустим, соревнованиях отбор булгач, чемпионат России барганда, анда уже без Татарстанны представляет табыз. Татарстандагы тэквондо ярышлары нигездә башка төбәкләр өчен дә ачык була. Монысында бәйгегә Самара, Оренбург һәм Йошкар-Оладан да спортчылар килгән иде. Асылда Казан командасы елдан-ел көчләнә бара. Монда инде безнең заниматься итүче шөгыльләнүче балаларда бик күп елдан-ел арта бара инде. Татарстан буенча элек безнең Шалу шәһәрендә генә булса, хәзер бүтән шәһәрләрдә менә Казан бик яхшы хәзер соңгы вакытларда развивация итә. Тэквондо ярышы Шаллы командасы файдасына тәмамланды. Казан 2нче урында, Оренбург өлкәсе 3нче. Әлеге бәйгенең максаты Россия беренчелеге өчен спортчыларны иләк аша үткәрү. Мондагы көчле спортчылар Санкт-Петербургта узарга тиешле Россия ярышында катнашачак. Райнур Агламтинов, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.